Bizning hurmatli tomoshabchilar, mana men aytam, nindi temaga сөйләшергә инде. Алар үзләре теге гүмбәбит чыгып тора, үсеп яңгырдан соң. Шуның шикелле ул темалар, урысча әйтмешләр, алар үзләре үзләре үсеп торалар. Менә тик фикер яңгыр урынына теге фикер уйланасың. Менә нәрсәдән инде бер теге әйтәләр, триггер ди, спусковой крючок. Ул менә шул триггер булырга тиеш, мәсәлән. Менә бүген булды, бер дустым кунакка килде ул инде. Намазлар укый, мусулман килде. Инде безгә бастык инде шунда намазга. Ни шул миңа тотынды. Без анда апамда утырган идек, сөйләшеп киткәнек. Ул инде татар теле бетәчәк, ул кирәкмәячәк. Апам да әйтте, менә каяндыр килгән, каян оныттым инде кызганычка каршы. Татарлар диялар ди, хатта телләрне инде онытып беткәннәр, нәрсәсе. Искә ала алмыйм инде кызганычка каршы. Яри. Шуны әйтәс килә. А инде бу теге урысча әйтә бит, сел на любимого конька ди. Ну инде бу теге Казакстаннан теге Каспий читеннән шунда яшәгән, инде вакытында килгән инде ана атасы белән Татарстанга теге күтләре кыза башлагач, менә мин сезгә әйтәсем килә. Менә вакытында беләсезме, татарлар безне тақымнар бераз тәнкыйтьләп теге Урта Азиядагы Төрки халыкларны, бүтән халыкларны тәнкыйтьләп бераз әйтәләр, ник сез алар безне татарларнан ширәсез, ник куасыз? Алар беләсезме җаваплар ниндидер? Алар әйтәләр, алар бит инде безнең тел түгел әле, үз туганда белми, телләрен белмиләр ди. Шуны әйтәс килә, әйе, хаклы сүзләр. Мин аны менә сезгә әйтәсем килә, мин аны ризалашмасым, реаль урысча әйтмешли действительность инде карыйсың. Мәсәлән, кибеткә керсәм, менә ди безне Казакстаннан шулай куганнар иде. Үзе татар булып, татарча сөйләшми, белмим әллә татарча. Мәсәлән, менә бу да имеш Казакстаннан килгән, үзе Казакча да белми, татарча да белми, урысча сөйләшә. Мин ничә ел торам, әйтәм, мин сине куам монда, әйтәм, Татарстаннан. Чөнки син ана телен белмисең. Ничә ел торып монда, әйтәм, надан кеше мәллә инде ана телен дә белмисең. Алар инде сез инде, мин сезне акыллы дип саныйм, чөнки мине акылсыз кеше карамый инде, аларга кызык түгел. Алар TikTokның әлтеге шәрә кызлар әллә нәрсәләрне күрсәтеп күлдертсә, шундыйны карыйлар, акылсызлар. Минем караучылар, мин кызганыч, Аллага шөкер, алар мин аларны инде ни кызганычка каршы бик кызык булмаса да минем видеолар, алар карыйлар, Аллага шөкер инде. Карыйлар шулнага күрә мин әйтәм, минем аудитория акыллы кешеләр. Шуны әйтәс килә. Сез бит акыллы кеше. Ничек инде менә кеше ничек өйрәнергә тиеш бит инде туган телен, туган иленә кайткач. Хатта мин әйтәм бит, вакытында без менә бабаларыбыз, мин әйтәм, аларга зур һәйкәл куярга кирәк. Чөнки алар 1880 елны безнең бабаларыбыз. Аларны башта Елизавета Петровна Петр I-нең кызы аларны сөргән Казан губерниясын, шул Оренбур губерниясына сөргән. Анда алар соңыдан теге Сиит Слобода Сиит бистәсеме шунда оештырып, соңыдан аларны татар каргаласы дип атаган, шунда турып аларны Оренбур теге казакларның авылларына якынайтып, татарларны шунда күп татарларны шунда урнаштырганнар. Алар чөнки урысны белән уртак тел таба алмаганнар, диннәре аерым, телләре аерым. Шуңа күрә татарлар уртак тел табып, дине бер булгач, теле бик якын булгач, бер тугандаш халык булгач, казак халкы аны яхшы кабул иткән. Чөнки минем әни ягымнан 14 буында, икенче буында, 14 буыннан икенче буында баласына, малайына казак исем кушкан. Чөнки ул теге бәлки казак досты булгандыр, аны бик яхшы кунак иткәнме, дуслар булганмы. Хатта минем безнең бабай әти яктан да аның тамыры булган, урысча әйтмешли братство булган. Шул теге әйтәс килә, инде хапатлап әйттем инде ул шул тамырлар дип. Шуны әйтәс килә. Мине Казакстанда да карыйлар, шуңа күрә әйтәс килә инде менә Актүбә өлкәсендә, ягъни область дип казакча әйтә, анда шул танзаниклар тамыр дип йөрттеләр алар. Шуны әйтәс килә. Безнең бабаларыбыз аларны соңыдан урнаштырганнар, шул теге Иләк Хабдай буенда, анда казакның бер бай Тукай Үстүлек дигән байның җәй көне шунда торган инде, әллә кыш көне, юк, җәй көне торган инде шунда. Шуна куып аны имеш, шунда урнаштырганнар.
теге Полтава өлкәсеннән ниләрне, украиннарны, алар бездә авылда торып, телен онытканнар инде, урыслашып беткән инде. Безнең авылда хәзер дә бик күп шул теге украин фамилиялары йөртәләр, әмма тик урысча гына сөйләшәләр. Күрше авылдалар, мәсәлән, алар инде украиннар бераз беләдер телен. Аларны чөнки Столыпин реформа буенча 1907 елны булган, алар 8 елны китергәннәр мәллә шунда. Алар бераз саклап барадыр. Урыслар инде үз телен саклап калды. Анда инде безнең кирпичтан салган инде татар мәктәбе булган, кыргыз мәктәбе, кыргыз дип атаганнар, урыс кыргыз мәктәбе. Шунас югары бер белемле бер училище нәрсә булган иде, шундый нәрсәләр булган. Шунда безнең ата-бабаларыбыз аерым турып урамнар телен саклап калганнар, беләсезме? Монда имеш Татарстанга килеп, мин монда тыңлап торсам, алар мактаналар, менә мин татар телен белмим дип әйтәм. Йөзегезгә төкерә кирәк. Хәзер бездә әйтәләр бит, битеңә төкриме нәрсә дип. Менә шул кайсы халыкта бар шул теге. Казак халкына да бар, мәсәлән, теге кешенең нәфрәт булса төкерә. Мин хатта теге университетта укканда, менә бер урыс малай белән, ул яхшы кеше, шунда да әйтишкәндә мин бер битне төкергәнем. Ул аңламады, шул бездә мәсәлән төрки халыкта бик әшәкени шундый, син бикрәк нәфрәт булганда гына төкерәсең. Битегезгә төкери, мәсәлән, туган хатынлыкның телен юкка чыгарып, мактанып, менә ул татар теле кирәкми дип, нәрсәдән әйтәсем килде, әңгәмә китте. Мин аларга сокланып сөйләдем, менә мин әйтәм, элек мин карыйдыр Казакстан теге вакытта интернеттан карап буладыр, барыс дигән уйный, анда хоккей, анда теге казакча әйтәләр, шунысын урысча әйтәләр, казакча әйтәләр, комментарий урысча. Мин шул карадым инде, менә безгә дә шулай Татарстанга ник ярамый, бездә дә бит ике дәүләт теле дип борчылып яткан идем. Аллага шөкер, менә 17 числа булдымы, нишән булды ул, хоккей. Карасам, татарча китте, шунысын урысча, татарча, урысча. Шуны шатлануыма мин иде. Шул аны хатта мин сыйныфташлар, ягъни одноклассникларда язып җибәрдем инде шулай. Менә безгә зур вакыйга шундый, бездә имеш шатлыклы шундый ни булды вакыйга. Без татарча сөйли башладылар дип хоккейда комментарий. Булар имеш апам инде булай шатландымы юкмы белмим, бу теге туган телен белмәгән битараф булды. Кирме, әллә мин аңладым, ул безгә инде тел кирәкмиме дип. Өйрәнәс килми, чөнки менә инде бүтән халык телне югалтса шатланыр, менә үзен татар халкы. Казакстаннан менә сорыйсым килә, ник син килдең? Ник син килдең? Әгәр дә син аннан казаклар куган булса, казак халкы безнең тугандаш дөрес иткәннәр, мәсәлән, син анда инеш казакча да белмисең, татарча да белмисең, атаң башы инде, анасы, атасы татарча сөйләшәләр, безне менә ашка чыгарганнар иде. Шул теге әбидиләр, тёщи менән, тёщимы, шул чакырды вакытында. Шунда бу егет тә утырды. Урысча сөйләшә. Атасы, анасы, без алар белән татарча сөйләшеп утырдык. Бу ниш урысча? Вот әйтәсем килә. Бу нинди кешеләр, менә мин әйтәсем килә. Сез менә инде минем теге тыңлаучылар, мин сезне акыллы кеше дип саныйм. Зинхар миңа әйтеп бирегез. Менә нинди безгә ысуллар кирәк, ягъни урысча әйтмешчә способ. Нинди ысуллар кирәк, шулар белән көрәшергә, аңлатырга. Мәсәлән, кайсы вакытта инде урысча әйтмешчә отчаяние ди. Кайсы вакытта шундый мәсәлән ышанмый да каласың. Әйтәм, инде бу сарык та кайсы вакытта белә, юлын кайсы ярдан киргә була, кайсы яктан нишләргә була, нишләргә ярамый. Инде бу инде сарык дәрәҗәсенә дә әле менмәгәннәр микән әллә. Ана телен өйрәнәс килмиләр. Бүген мактанып бер сүз әйткән булды татарча. Инде ничә ел, монда 10 елмы, артыгыннан әллә күбрәкме торган кеше. Менә шуны әйтәс килә. Үзебез әгәр дә без кимсетсәк туган телебезне, ул безнең икенче ана бу дөньяда. Инде ничек инде бүтән халыктан без өметләнеп, безнең татар телен хөрмәт итсенләр дип, безнең хакыбыз бармы, мәсәлән, алардан көтеп торырга. Әгәр дә кеше үзен туган анасын кимсетсә, хөрмәт итмәсә, инде бүтән кешеләргә ник минем анамны хөрмәт итмисез, ник аны рәнҗитәсез дип, аны хакы бармы сөйләргә? Шул шикелле мин әйтәс килә. Әгәр дә без җәмәгать үзебезнең туган телебездә нитеп аны яклап, сөйләшеп, шатланып, шул телебезгә яшәмәсәк, безнең хакыбыз юк, бүтән кешеләр таләп итеп, аларны урышып, тәнкыйтьләп, ник сез безне татар телендә сөйләшмисез? Ул әйтер, әнә үзегезнең татарларыгыз телегезне шүпкә ташлый да, миннән ник сез сорыйсыз дип, аның инде сорарга шундый хакы бар. Яри, кызу сөйләдем инде, гафу итегез, чын күңелдән урысча әйтә бит.
что в сердцах сказано, со злом не связано. Ачуланмагыз, кім татар тілін білмей. Рахмет, ихтибарыңыз үшін. Сау болыңыз.